Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан авылларына нинди белгечләр җитми. Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр буенча парламент комитетының күчмә утырышында шул хакта фикер алыштылар. Заманча авыртусыз һәм иң мөһиме төгәл диагностика ысулы. Актаныш районы хастаханәсендә заманча компьютер томографын эшләтеп җибәрделәр. Без ятлап үскән шигырьләр авторы Шәүкәт Галиевка исән булса 94 яшь тулган булыр иде. Аның турында хатирәләр барлыйбыз. Ноябрьнең дә уртасына килеп җиттек. Бу инде бусагада кыш дигән сүз. Борынгылар ноябрь һава торышын күзәтеп, киләсе ел уңышына өмет баклаган. Чөнки ноябрь нинди, яз шундый килә. Бүген 14 ноябрьдә кар төшсә, язын су күп булыр ди. Боз катса, язга кадәр суыклар сакланыр ди халык сынамышлары. Бу атнада безне нинди һава торышы көтә? Ания Гыйбадуллина таныштырыр. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Чулпан. Узган атнада көннәр чагыштырмача җылы торды. Елларда да әле 5-6 градус җылы иде. Шулай итеп, температура фонының нормадан 6-7 градуска югарырак булуы теркәлгән. Әмма термометрлар рекордлы күрсәткечләргә кадәр күтәрелмәде. Мәсәлән, 1927 елда бу көннәрдә Казанда һава температурасы 10-15 градус җылы булган, диде синоптиклар. Соңгы көннәрдә каты җил иде, димәк, һава торышы үзгәрә. Бүген дә белгечләр җилнең тизлеге секундына 21 метрга кадәр булыр дип фаразлый. Урыны белән буран булуы да ихтимал. Төньяктан искән җил аркасында без температураны тагын да түбәнрәк дип хис итәбез. Чынлыкта исә хәзер 3 градус җылыдан 2 градуска кадәр салкын. Шулай итеп, бүгеннән көннәр суыта башлый. Моңа кадәр яңгыр булып яуган явым-төшемнәр акрынлап карга әйләнә. Шул ук вакытта көчле җил исә юлларда бозлавык. Җәяүләргә һәм руль артында йөрүчеләргә саграк булырга кирәк. Иртәгә салкынрак көннәр башлана. Температура көндез -3-5 градус була, төнлә 10 градуска кадәр суыта. Мондый салкын һава торышы атна буе саклана. 1-2 көн кар явачак, ләкин әле күпләп кар ятуы көтелми. Калынрак киенеп йөрсәк, бер-беребезгә игътибарлырак булсак, көннәр һич шиксез җылырак тоелыр. Уңышлы эш атналары сезгә. Бүгенгә менә шулар иде, Чулпан. Бик зур рәхмәт, Ания. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстанда өлкәннәрне тәрбиягә алган гаиләләргә аена 10 000 сумга кадәр акча каралган. Демография илкүләм проекты нәтиҗәсендә 34 өлкән кеше яңа гаиләле булган. Искәртеп узабыз, республикада өлкән кеше өчен яңа гаилә проекты 2017 елдан гамәлгә ашырыла. Өлкәннәрне карау өчен махсус хезмәткәр, сиделка хезмәтенә дә ихтыяҗ зур. Бу эш белән дәүләтнеке булмаган 2 оешма шөгыльләнә. Алар конкурс нигезендә сайлана. Аларга федераль бюджеттан субсидия түләнә. 2022 елның 9 айы эчендә яннарында утырып үзләрен караучыга 300-дән артык өлкән кеше мохтаҗ булган. Актаныш районының Үзәк хастаханәсендә Чаллы шәһәренең ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсе белгечләре контрастлы компьютер томографиясе буенча мастер-класс үткәрде. Әлеге тикшеренү усулы медицина ярдәмен күрсәтүнең диагностикасын һәм сыйфатын яхшырту мөмкинлеген бирә. Теманың дәвамы киләсе язмада. Вот он сейчас, по идее, сканирует, он ждет в этой... Компьютер экраны аша табиблар авыруның эчке әгъзаларын тикшерә. Контрастлы компьютер томографиясе әгъзаларның сурәтен аермачык күрергә һәм бәяләргә, аларның структурасын җентекләп өйрәнү өчен уникаль мөмкинлек тудыра. Моңа ирешү өчен тикшерү процессы алдыннан пациентка махсус катетер аша контраст сыйкча матдә кертелә. Белгечләр әйтүенчә, бу заманча, авыртусыз һәм иң мөһиме төгәл диагностика ысулы. Безнең инде максат беренчедән үземнең райондашларга дөрес диагноз кую булса, һәм икенчедән инде шушы рентген контраст тикшерүнең процедурасын үзебезнең хезмәткәрләребезгә өйрәтү. Компьютер томографы район үзәк хастаханәсенә 2021 елның августында Татарстанның сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләү региональ программасы кысаларында урнаштырылган. Заманча диагностика җиһазы белән биредә табиблар көненә 10-12 тикшерү үткәрә ала. Без быелгы саннан алганда да 27 райондашыбызга инфаркт диагнозы куелып, алар шу Чаллы шәһәренең хастаханәсенә җибәрелде, аларга югары технологик медицина ярдәме күрсәтелде.
барса да диагноз куеп вакытында кешегә югары технологик медицина ярдәме күрсәтергә мөмкинлек бирә дип әйтергә кирәк. Компьютер тикшеренүе кабинетында халыкара сертификатка ия булган Чаллы шәһәренең ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе белгечләре мастер-класс күрсәтте. Көн дәвамында 3 пациентны тикшереп, аларга медицина бәяләмәсе бирелде. Марш районга иң якын урнашкан рентген компьютер томографы Чаллы шәһәрендә иде. Барып тикшеренү өчен якын ара түгел. Әлеге проблеманы чишү өчен район үзәк хастаханәсендә сәламәтлек саклау өлкәсендә нәтиҗәле технологиялар кертүгә зур әһәмият бирелә. Ягъни учреждениянең гомуми стратегиясендә район халкына медицина ярдәме күрсәтүнең төрләрен арттыру, аның сыйфатын яхшырту. Шулпан Әмири, Альбина Солтанова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Бу көннәрдә республикабызның мәдәният йортлары һәм авыл клубларының эш нәтиҗәләре турында Казан мәдәният һәм сәнгать институтында узган мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр буенча парламент комитетының күчмә утырышында фикер алыштылар. Халык сайланучылары башта уку йортының эшчәнлеге белән танышты, уку һәм иҗат лабораторияларын карады. Комитетның күчмә утырышыннан безнең чираттагы репортаж. Кунакларны студентлар гимны белән танылган уку йортының студентлары каршыла. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты үзенең бөтен мөмкинлекләрен төрле мәйданчыкларда күрсәтә. Институт коридорларында риваятлар һәм әкиятләр персонажлары җанлана, эстрада, классик һәм фольклор музыкасы ишетелә. Укучыларның чыгышларын игътибар белән танылган остазлары барлый. Халкыбызның гореф-гадәтләрен һәм телләрен саклау һәм үстерүгә керткән зур эшләре өчен уку йортына рәхмәтләрен Марат Әхмәтов җиткерде. Рәсми рәвештә үзебезнең комиссиясе менән рәхмәтне белдерәсем килә безнең институтның ректорына һәм биредә безнең үтенеч мөрәҗәгатьне хуплап алып, республикабызның бөтен муниципаль районнарын, шәһәрләрен бәйнә йөреп чыгып, безнең муниципаль белгечләр һәм җитәкчеләргә туган телдә сөйләм осталыгы, чыгышлар әзерләү осталыгы, үзеңне ничек тоту менә ораторлык сәләтенә өйрәтү буенча безнең республиканың бөтен муниципаль районнарын йөреп чыктылар. Нәкъ әлеге уку йорты шәһәр һәм авыл мәдәният йортлары өчен белгечләр әзерли. Бүген республикабызда 900-гә якын мәдәни учак эшләп килә. Бер Казанда гына да капиталь төзелештән соң ачылган мәдәният сарайларына килүчеләр саны 2 тапкырга арткан. Мәдәният үсешенә үзешчән иҗат коллективлары да зур өлеш кертә. Андыйларның саны республикада 8000 тирәсе. Шуларның 576-сы халык, 39-ы үрнәк коллектив исемен йөртә. Көнүзәк мәсьәләләр арасында тармакны кадрлар белән тәэмин итү һәм әзерләү, клубларга аккомпаниаторлар, халык уен кораллары ансамбльләре җитәкчеләре, режиссерлар кебек белгечләр кирәк. Район вәкилләре дә үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Коллективларыбызның уңышлары да күп, берничәсен санап әйтәм. Май ayında Aşağı Bizekler Халык Уен Кораллары Халык ансамбле Мәскәү шәһәрендә 1-нче канал федераль программасында уйнагыз гармонна табышында катнаштым. Русские песни рус халык вокаль ансамбле иҗат күрсәткечләре өчен Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән 400 мең сумлык сертификатка ия булды. Аша район мәдәният йортының җидегенче чишмә халык театры үзешчән театраль коллективларын төбәгәрә милли урам фестивалендә 1-нче урын яулады. Комитет, мәдәният министрлыгы һәм муниципалитетлар адресына мәдәният оешмаларының һөнәри белеме булган белгечләр һәм кадрлар белән тәэмин итү буенча тәкъдимнәр кабул итте. Бу мәдәни учакларның эшчәнлек сыйфатын яхшырту юлында ярдәм булыр дип ышанасы килә. Эльза Ахмеджанова, Дмитрий Второв, Иван Кудиков, Татарстан яңалыклары. Республикабыз авылларында яңа биналарның төзелүе килер көнне ышанычлы итә. Кечкенә авылларда бигрәк тә. 56 хуҗалыклы Саба районының урта Нырты авылында тиздән яңа клуб ачыла. Мәдәни учак җылысын сагынган авыл халкы әлеге вакыйганы зарыгып көтә. Төзүчеләр барлык эшләрне ноябрь ахырында төгәлләргә җыеналар. Лилия Габдрахманова һәр иртәдә эш урынына килеп бер күзәтү ясап китә. Яңа бина аның яңа хезмәт вазифасы. Урта Нырты мәдәният йортына мөдир итеп август аена билгеләнә. Бинаны ул төзелеш вакытында кабул итеп ала. Хәзергәчә биредә эшне күзәтеп тора. Тантаналы ачылышка күп калмады дип куана. Әлеге бина игелекле хезмәт итсен, авыл халкы сәнгатькә тартылсын. Мәдәни учагыбызның эше гөрләп барсын дип җитәкчеләребезгә, төзүчеләребезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез.
Җирлек башлыгы да авылда яңа бина төзелүне зур вакыйга ди. Бүген аларның карамагындагы 3 авылда мәдәният учагы эшләп килә. Халык мәдәният чараларында актив катнаша. Авылдашларның мондый кызыксынулары булганда, аларны кайгырту шатлык кына. Авылыбызда инде үзешчән сәнгатьтә теләп катнашчыларыбыз шактый. Алар инде безнең җирлектә генә түгел, район күләмендә дә әйтик төрле мәдәни чараларда катнашып чыгышлар ясыйлар. Төзелеш эшләренә старт агымдагы елның февраль аенда бирелә. Иске бина сүтелеп, аның урынына яңа нигез корыла. ПМК мелиорация оешмасы санаулы айлар эчендә клубны төзеп тә җиткерә. 90 квадрат метрлы объектта соңгы эшләр калып килә. 45-50 урынга исәпләнгән тамаша залында урындыклар гына куясы калган. Ә сәхнә инде әзер. Калган эшләр электр һәм газ кушу белән бәйле. Бу хезмәтләргә тиешле документлар әзерләнгән. Тиз көннәрдә утлы булырбыз һәм җылылык җибәребез ди төзүчеләр. Алар үз эшләрен ноябрь ахырына төгәлләргә җыеналар. Без авылдашлар мәдәни учак төзелешен күзәтеп, аның тиздән ачылуын көтеп яшибез ди Хәмит Бикбаев. Яшьлегендә үзе дә читтә гомер итеп төзелештә хезмәт куйган. Лаеклы ялга чыккач, туган нигезенә кайтып яши башлаган. Клубка күрше генә торалар. Шәһәрдә дә мондый клуб юк, монысы бик матур. Бик әйбәт. Клубка инде миңа түгел, бөтен авыл халкы да йөрер дип уйлыйм мин. Урта Ныртыда бүгенге көндә 158 кеше гомер итә. Күпчелеге өлкәннәр, яшьләр, студентлар да бар. Авылның киләчәге өметле. Бер куаныч өстенә икенчесе өстәлергә тора. Клубка каршы мәйданда тагын бер төзелеш башланган. Авыл халкы тырышып, иман йорты, мәчетләренә нигез салып куйганнар. Аны кышкы салкыннардан саклап, өстенә салам төшәгәннәр. Иртә язда диварын күтәрергә әзерләнәләр. Ания Гыйбадуллина, Райля Галявина, Айзат Шарафиев, Татарстан яңалыклары. Ил көнебездә ниләр булып ята? Татар укучысын нинди язмалар күбрәк җәлеп итә? Әлеге сорауларга җаваплар матбугат күзәтү сәхифәсендә. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Базар килә, кеше күрергә чыгыгыз. Шәһри Казан газетасы Буа районындагы кибетсез, мәдәни чараларсыз яшәп ятучы Кыртаугөлде халкының рухи халәтен менә шундый бер җөмлә белән белдергән. Анда битәргә дучар ителгән авыллар тагын да бардыр. Ләкин мине гаҗәпләндергәне андагы халык хак даулау урынына авылларына килгән алып сатарларның күңелен күрергә тырышып, эш тиенгә дә кирәкми торган әйбер-сәйберләрен алып калуы. Булса да булыр икән киң күңеллелек безнең халыкта. Газетадагы тагын бер күңелгә тия торган язма нигә без шундый дип атала. Танылган язучы һәм галиме Арифа Рахман язмыш кушуы буенча Алматаның урыс мәктәбенә укырга кергән оныгы авызыннан андагы хәлләрне сөйләтә. Баксаң, Казакстан башкаласындагы урыс мәктәбендә урыс балалары казак теле дәресендә казакча гына сөйләшәләр икән. Матур, мәгънәле казак исемнәрендә бызмыйлар ди. Буларны ни өчен язам диярсез ди Арифа Рахман ашынып. Ата-аналарыбызның мәктәпләрдә татар телен укытуга каршы чыгуларны һәм моны дәреслекләр авырлыгына, аннан тышта дәресләрнең күплегенә сылтауларның бернинди җирлексез икәнлеген күрсәтергә теләп. Булар бар да махсус җирле халык телен һәм хәтта ана телен өйрәтмәс өчен генә эшләнә. Моңа каршы нәрсә дисең инде? Дөрес сүзгә җавап юк. Ватан Татарстан газетасы исә юлдагы иминлек проблемасын беренче биткә чыгарып биргән. Юллардагы хәтер фаҗигаларын сәбәпләре, шул ук юлларыбызның сыйфаты һәм андагы тәртипнең торышы турында Татарстан дәүләт инспекциясе башлыгы Рөстәм Гарипов үзе сөйләгән. Камал театры ноябрьнең 4-ндә Махмуд Галәвинең атып үтерелгән көнендә аның әсәре буенча куелган спектакль күрсәтте. Газета бу уңайдан репрессияләнгән язучының оныгы белән әңгәмә урнаштырган. Гыйбрәтле язма. Казан утлары журналының ноябрь саны Луиза Янсуарның «Мин сүзләрне җылы сөткә манам» исемле шигъри тупламы белән ачыла. Заман рухындагы поэзияны заман рухындагы проза дәвам итә. Бу санда Рәдиф Сәгъдинең «Әлмирәнең хәтере ачыла» романы, Марат Кабировның «Тик син генә» повесте басылган. Аннары тагын шигърият. Татарстан президенты каршындагы телләр буенча комиссия тарафыннан үткәрелгән бәйгедә беренче урынга лаек булган Лилия Гыйбадуллинаның «Гали Рәхим» дигән поэмасы. Җыгырлап укылатган тирән мәгънәгә ия әсәрне укымый калмагыз. Гомумән дә уку дигән гаҗәеп бай дөньядан мәхрүм булмасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.
Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә күренекле татар журналисты, җәмәгать эшлеклесе Шәйх Забировны искә алдылар. Әлеге чара Казанның Дворянское гнездо ресторанында үтте. Исән булса, Шәйх Забировка 90 яшь тулган булыр иде. Искә алу кичәсеннән Фәннур Хәсәнов репортажы. Татар матбугатының алтын баганасы 50 елдан артык гомерен яшь ленинчы Татарстан яшьләре Шәһри Казан мәдәни җомга бигрәк тә ширек гасырга якынын социалистик Татарстан, Ватаным Татарстан газетасында армый-талмый, дәртләнеп, кайнарланып, яратып, сөенеп хезмәт иткән 17 ел рәттән татар-мөселман календарен чыгарган Шәйх Забиров, мин Шәйх Харис улы Забировны искә алу кичәсе бик җылы башланып китте. Матур истәлекләр белән үрелеп алып барылды. Шәйх белән бәйле хатирәләрнең барысы да япты. Менә Иманым Камил үзенең сүземә һәм аны белгән кешеләр шулай ук моңа инаныр, чөнки ул шундый җиңел кеше иде. Ул юморга бай, ул самими. Безнең әниләребез, әбиләребез ничек итеп тәрбияли кешегә яшьтән, кешегә ул барыбер кирип кала. Гаяр татар хатын-кызларынан фидакар dini Tatar хатын-кызларынан әлбәттә асыл татар ираклары туа. Шәйх абый ул шундый иде. Ул үзе бер мауктыргыч роман кебек аның гомере. Шәйх исеме берничә мәгънәгә ия. Беренче очракта ул юлбашчы дигәнне белдерә. Икенче урында шәйх сүзе дәрәҗәне аңлата һәм ислам диненә хезмәт иткән зур шәхес, акыл иясе дип билгеләмә бирелә. Кеше үзеннән соң нәрсәдер калдырып китә ала. Әлбәттә, бер кем дә эшне эшләп бетерә алмый инде. Үлгәннән соң да 3 көнлек эш кала дигән сүз бар бит инде. Әмма Шәйх абыйның бүген теге халыкка калдырган мирасы бик зур. Менә шу календарьларны алсак та, мәкаләләрен алсак та, менә бер җылны ул безгә Корбан гаетенә килде. Корбан гаетендә сөйләгән вагазны тыңлагач, бу вагаз бу авылда гына калырга тиеш түгел. Менә Шәйх абый шул вакытта вагаз чыгар, менә беренче, икенче китаплар, минем вагаз китаплары шундый юл белән чыкты. Бәйрәм барышында һәр чыгышта да ул бик күп изгелек, яхшы эшләр эшләде. Күп китап, дини календарьлар чыгарып, халкыбызга хезмәт итте. Кешеләр өчен яшәде. Кешеләр дә аны ярата иде дигән сүзләр яңгырап торды. Алланың рәхмәте булсын. Шуннан да мин бик бәхетле булдым. Шәйх абый белән, мин аның белән милли хәрәкәткә килдем. Без төп максатыбыз теге уртак эштә белән без тарих сөйләшәдек. Шәйх абый әгәр журналист булып китмәсә, язучы булган булыр иде. Ул бөтен якында һәм менә күрәсез бит, аның бөтен дуслары да язучылар. Һәм менә аның теленең матур булуы, әдәбиятны яратуы, бу календарьны эшләгәндә безгә бик зур этәргеч булды. Искә алу кичәсендә Татарстан язучылар берлегеннән язучылар, шагыйрь-шагыйрәләр, дин әһелләре, Шәйх Забировның якташлары, дуслары, туганнары катнашты. Фәннур Хәсәнов, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Республикабыз җәмәгатьчелеге шагыйрь, галим, фольклор белгече Хуҗа Бәдигыйның тууына 135 ел тууын билгеләп үтте. Тукай музее оештырган чарада шәхеснең эшчәнлеген өйрәнгән Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре чыгыш ясады. Шулай ук биредә галимнең Петербург, Казан һәм Яшел Үзән шәһәрләрендә яшәүче туганнары да җыелган иде. Хуҗа Бәдигый педагоглык хезмәтен фән эше белән тыгыз алып бара. Ул укыту, тәрбия өлкәсендә үз вакытында файдалы роль уйнаган дистәләрчә дәреслекләр, кулланмалар һәм мәкаләләр авторы. Татар теле белгече милли мәгърифне үстерүгә зур өлеш керткән галимнең тууына 135 елга багышланган кичәдән тулырак репортажны Хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы Татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыляҗев алып бара. Бүген сүз Татарстанның халык шагыйре Шәүкәт Галиев турында. Һәм бу очраклы түгел, чөнки бу көннәрдә Шәүкәт Галиевның туган көне. Исән булса аңа 94 яшь тулган булыр иде. Танылган татар шагыйре Шәүкәт Гали улы Галиев, шын фамилиясы Хидиятуллин, 1928 елның 20 ноябрендә Тайсырның Апас районы Олы Бакырчы авылында туа. Күпчелек яшьтәшләрнеке кебек үк
Аның да балалык еллары сугыш чорына туры килә. 1949 елның мартында аны колхоз бригадасы исеме белән чыгып килүче район газетасының җаваплы сәркәтибе күп тә үтми мөхәррире итеп билгелиләр. 1953-59 елларда Шәүкәт Галиев Казанда Шаян журналында әдәби хезмәткәр, бүлек мөдире. 1956 елда ул кичке эшче яшьләр мәктәбен тәмамлый. 1959-61 елларда Мәскәүдә Әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларда укый. Казанга кайтканнан соң профессиональ язучылык хезмәте белән шөгыльләнә. Аның беренче шигырьләре республика матбугатында 1948 елда күренә башлый. Шагыйрь замандашларының уй-фикерләрен эчкерсез бер җылылык белән чагылдыра. Аның шигырьләрендә авыл тормышы, халыкның гореф-гадәтләре, яшьлекләре, сугыш елларына туры килгән буын вәкилләренең кичерешләре, туган якның сугыштан соңгы яңарышы тасвирлана. Шәүкәт Галиев шигырьләренең образлы яңгырашы, композицион камиллеге композиторларны көйләр язарга илһамландыра. Аның шигырьләренә язылган Раушаниям бәгърем, Утыр әле яннарма, Кыңгыраулы мәктәп еллары, Сөйнишкә дисәм һәм башка җырлар заман сынавын узып, әле һаман яратып җырлана. Шәүкәт Галиев иҗаты җылы тормышчан юмор белән сугарылган. Лирик шигъри интонация органик рәвештә ирония белән үрелә. Шагыйрь тормыштагы хәлләрне җиңелчә көлеп сүрәтли. Аның шаян шигырьләре уены шыны бергә, фикердәшкә, Шалт Мөхәммәтҗан һәм башка җыентыкларына туплап бирелә. Шәүкәт Галиевның иҗат биографиясендә балалар өчен язылган һәм балаларга хас тапкырлык, шуклык, фантазия белән тулы шигырьләре аерым урын алып тора. Камырша, Шәвәли, Кутбетдин Мәргән һәм башка җыентыкларына кергән шигырьләрендә баланың шук һәм үпкәчил, самими һәм зирәк, ышанучан һәм эчкерсез күңеле психологик төгәллек белән ачыла. Дөньяга бала күзлегеннән карап, җыр һәм йөгрек тел белән язылган, уку белән ятлап алына торган бу шигырьләр инде ничә буын татар баласын үзләренә дә сиздерми генә тәрбияли. Кайберләренең үзләрен дә әдәбиятка алып килә. Шәүкәт Галиевкә проза жанры да чит түгел. Ул озак еллар буе тормышны күзәтүләр җирлегендә туган нигездә биографиясе белән тыгыз бәйле күп кенә лирик язмалар, истәлекләр авторы. Шигъри аһәң белән үртелгән бу язмаларның бер өлеше Илһамым, мәхәббәтем һәм минем беренче гомерем китапларында урын алган. Балалар өчен язылган шигырь җыентыклары өчен әдип 1972 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Физзарядка ясый куян җыентыгының русчага тәрҗемәсе өчен 1982 елда халыкара Ханс Кристиан Андерсен премиясе һәм мактаулы диплом белән бүләкләнә. Кызыклы факт: исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел. Татар зираты диварына язылган сүзләрне һәр татар кешесе белә. Ләкин бу сүзләрнең татар халык мәкале түгел икәнен беләләр микән? Чынлыкта аларның авторы Шәүкәт Галиев. Шулай дип шагыйрь 1963 елда күренекле җырчыбыз Рәшит Вахаповны искә алып язган. 1995 елда Шәүкәт Галиевкә Татарстан Республикасының халык шагыйре исеме бирелә. Шәүкәт Галиев 2011 елның 7 маенда Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. Гасыр арты узар гасырлар, шигъриятең өчен рәхмәт әйтеп, язлар сиңа гөлләр ташырлар. Халык моңы синең моңың булды, халык күңеле синең күңелең. Ил гомере, халык гомере кебек озын булыр шагыйрь гомерең. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.